Кояш күтәрелә. Ирексездән аның нурларын көтеп алган табигать белән бергә тирә-якка манзара кыласың. Ерак илләргә, җирләргә аяк баскач яңалык очраткан кебек. Күз алдында барысы да үзгәрә. Кояш кына үз юлында. Ә без аның нурларыннан калышмаска тырышабыз. Ул кабат батканчы еракларга сәфәр кылып, халкыбыз белән очрашырга ашыгабыз. Туган ил, туган җир һәр кемгә кадерле сүзләр. Хәзер без Казакъстанның бай тарихлы Актүбә каласында, нәкъ аның үзәгендә. Бу шәһәрдә дә безнең милләттәшләребез бик күпләп яши. Тапшыруыбыз нәкъ менә шул хакта. Казакъстанда без беренче генә тапкыр түгел. Аның баш каласы Астанада, Семей калаларында булган бар. Безне монда һәр вакыт киң күңелле, туган җанлы, ачык йөзле халык каршы ала. Менә Актүбәгә юлыбыз ачылды. Әле җитмәсә бик матур вакытка туры килдек. Монда милли бәйрәмебез Сабан туй гөрле иде. Бу якларга татарлар 18нче гасыр азакларында килеп төпләнгәннәр. Менә инде 100 ел дәвамында Сабан туй бәйрәмен гөрләтәләр икән. Гаҗәп. Дөрес, кайда гына яшәсә дә милләттәшләребез үзләрен таныта, яшәтә. Казак халкы белән дә дуслыкта, хөрмәттә гомер итә. Актүбәдә узган Сабан туйга Татарстаннан да мәртәбәле кунаклар килгән иде. Дәрт, моң тулы бәйрәмнең шаһитлары булу безнең сәяхәтебезгә матур бизәкләр өстәде. Башлыйк! Милли бәйрәмебез Сабан туй! Достар, дорогие друзья, рөхсәт итегез, Татарстан Республикасы президенты Рустам Бәйгәрәевич Миңнеханов исеменнән, Татарстан халкы исеменнән сезгә зур сәламләр тапшырырга. Татарлыкны сиздерә. Шул бәйрәмгә килсәм, кемнән сорама, нинди милләт, бу нинди бәйрәм? Бәресе беләләр, ул татар бәйрәме, Сабан туй. Һәм үзләре рәхәтләнеп, кушылып, бу бәйрәмгә бәйрәмлиләр бергә. Сүзем җитми, иртә белән сәгать 7дән менә җыябыз. Икитәсе килми. Һәм горурланам, безнең халкыбызның шундый матур бәйрәмебез бар, һәм ничек яшәмәсәк тә, кайда читтә тормасак та, 5 генә татар булса да, шул Сабан туйны уздыра. Бөтен халык ярата шул Сабан туйны. Ул инде халык буенча шундый зур байрам. Аны инде бөтен халык көтә, качан ул була бу байрам. Шул байрамда бездә зур призлар бирәләр, машиналар була көрәштә, шуннан койлар булалар. Шул адамлар, кешеләр җыйналалар шул Сабан туйда. Җырлыйлар, билиләр, танышалар. Бездә 10 мең кеше татар халкы бар. Әйме. Мин уйлыйм, почти все бүген монда булдылар. Почти все пришли. Кемне 5 ел күрмәдем, 10 ел күрмәдем, бүген күрдем. Так что яраталар, бигрәк яраталар. Баксаларга мин кердем, матур чәчәкләр күрдем. Баксаларга мин кердем, матур чәчәкләр күрдем. Кызыл чәчәгем чәчәк, бездә матур киләчәк. Кызыл чәчәгем чәчәк, бездә матур киләчәк. Без Казакъстанның зур булмаган, тик бик матур, чиста, үзенчәлекле Актүбә каласында.
Актүбә каласы Илек белән Каргалы елгасы кушылган урынга урнашкан. Бу әлбәттә безнең милләттәшләребезгә яңа мөмкинлекләр тудырган дигән сүз. Монда яшәүче милләттәшләребез исә төрле һөнәр ияләре буларак, шушы шәһәрне үстерү, байытыр өчен үз көчләрен куйган. Без алар белән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты бюросының күчмә утырышы вакытында очраштык. 1999 елдан монда шатлык татар-башкорт үзәге эшләп килә икән. Монда шул күчкән татарлар, монда бездә Актүбә гарнизоны булган. Гарнизон янында Татарский Слободка дип. Ну и шул татарлар кемдер купец булган, кемдер мануфактурщик, как бы тырып, балалары булып, уныклары бул. Шул уныклары инде укып, и күбесе бездә химзавод бар, ферросплав бар, долг храмтавныкы бар. Шул крупный предприятияларда эшләп калганнар. Тырышырга, ни өчен безнең бабалар монда килеп, тир түгеп, кан түгеп торганнар. И менә ошо позицияларны без тапшырмаска тиеш, торырга, яшәргә. Менә шушындый очрашуларда без үзебез дә милләттәшләребезнең чын йөзләрен күреп тойгыланабыз. Ихластан җиткергән күз яшы катыш сүзләре күңелдә уелып кала. Ничек кенә булмасын, алар көчлерәк тә, акыллырак та бит. Тарихи ватаннарыннан еракта булып да милләтенә тугры кала бирәләр. Киләчәк буыннарын да кайгырталар. Матур эшләре дә бихисап. Менә Актүбәдә дә Мирас дип исемләнгән яшьләр оешмасы эшләп килә. Без алар белән якынрак танышырга булдык. Biz монда Актүбәдә атна сайын жиналып, бергә сөйләшәбез, телне сактау өчен, бергә яшьләр спортка катышып, безнең бабайларга, әбиләргә буышып җирибез. Атна сайын бездә шунда шаралар үтә, ул чак-чак пати, эш-пешмәк пати. Вот бергә жиналып без бу ел Сабантуй үткәздек Актүбәдә. Безнең Актүбәнең яшьләренең девизы бар. Без булмасак кем? Шул өчен без жиналып, безнең иптәшләребез безгә килә инде бөтен шәһәрдән, Казакъстан шәһәреннән звонить итеп, үзебез барабыз Казанга, бергә шулай эшләргә маташабыз. Яшьләр исә шатлык оешмасы белән берлектә татар гаиләләре булдыру өчен тырышалар. Инде 30-га якын гаилә төзелгән. Актүбәдә якшәмбе мәктәпләре дә бар икән. Анда 100дән артык бала ана телен өйрәнә. Язгы моңнары ансамблендә дә бик теләп шөгыльләнәләр. Без алар белән кич концертта очраштык. Икладың телибез им изге теләкләр, азым булсын гомерегез, тыныч булсын күңелегез. Безнең Актүбә шәһәрендә шундый әйбәт, шундый күңелле, шундый шат халык тора. Алар бөтенесе шул татар үзәгенә кергән халыклар. Алар биергә дә ярата, җырларга да ярата. Без шул ансамбльдә эшлибез, өлкән кешеләр шулай эшли. Менә тырышабыз кичкенә балаларны, үз балаларыбызны өйрәтергә, татар теленә өйрәтергә, татар халык милләтен белү өчен, татар халык тарихын белү өчен. Вот шуңа без бөтен күңелебезне салып эшлибез.
Эльвираның 2 баласы да үзе белән ансамбльдә. Янып торган, үз милләтен үзелеп сөйгән әңгәмәдәшебездән тиз генә аерыласы килмәде һәм без аның гаиләсе белән танышырга киттек. Безне матур итеп гомер итүче 3 буын каршы алды. Иң беренче өлкәннәрдән бу якларга ничек килеп чыкканнары хакында кызыксындык. Безнең әти-әниләр элек 22 елны Средняя Азияга килеп төшкәннәр. Минем әтием ул укытучы булып эшләде. Теге элекке безграмотность вакытта по ликвидации неграмотности Средней Азии дип әтиләрне укытучыларны җибәргәннәр Средняя Азияга, Каракалпакияга килеп төшкән. Шунда укытучы булып, күп җиллар укытучы булып эшләде. Мин үзем шунда туылып үстем. Алар 8 бала үскәннәр. Аннан туган җирләреннән китәргә мәҗбүр булганнар. Шул вакытта Рамазановларны Казакстан үз иткән. Татар халкы монда мин әйтермен әйбәт яшиләр. Әйбәт дип әйтәм, потому что Казакстанда татар халкына карашлары не, потому что без родственный халык дип әйтергә дә була. Безнең динебез, гореф-гадәтләребез шунда якын. Bizler şit җирдә үскәч, татар халкын бик яратып, үз халкыбыз инде якын итеп, аларны күргән сайын үзебезнең бер туган кебек күренә инде. Туган, якын туган. Һаман алар белән катнашып, сөйләшеп, гөрләшеп сөйләшергә шундый не әшілі бізді, татарларны көрсек. Қазанға барсақ енді, вообще біз ғырыланабыз. Халық ол елінің байлығы. Гена абый хәвәскәр рәссам, яшь чагында музыка белән дә шөгыльләнгән. Тик рәсем сәнгатендә музыка буенча да укырга мөмкинлек булмаган. Ул төзүче булып эшләгән. Ә менә оныгы Шамилгә сәнгатькә булган мәхәббәтен сеңдерә алган. Аның иҗат эшләре белән илһамланып алдык. Татар тарихына кагылышлы темаларга ясарга яратам диде дә, кулына гитарасын алды Шамил. Мин татар җырларын бик яратам. Мин сине көтәрмен, зарыгып көтәрмен. Юлларын ашыгып, мин чыгып, үзелеп көтәрмен. Син генә мине алыштыра күрмә, Хода дип уйла, ятлар белән йөрмә. Син генә мине алыштыра күрмә, ятлар белән йөрмә. Кече уллары Равил исә спорт белән дус икән. Мин футбол яратам, мин теннис яратам. Зур эскәч, мин спортсмен була. Инде шәйләп алырга да вакыт җитте. Тик аңа кадәр тәмле ризыкны өстәлгә чыгарырга кирәк. Туктагыз әле. Без әз генә ашыктык. Ул тәмле ризык нәрсә һәм аны ничек әзерлиләр соң? Шуннан башлыйк һәм сүзне хуҗабикәләргә бирик. Безнең гаиләбез бик шундый ризык ярата. Шуны хәзер пешерәбез сезгә. Безнең ризыкның исеме ит пәрәмәче. Аның өчен безгә сөт кирәк, туз кирәк, он кирәк. Сөт алабыз, сөткә туз салабыз. Шуннан камыр басабыз, он салып. Бу ризыкны biz әниләребездән өйрәндек. Менә хәзер кызларым да инде шулай пешерәләр. Безнең гаилә бик, балаларыбыз бик ярата шундый ризыкны. Әни камыр баса, мин хәзер сезгә күрсәтәм ничек итне әзерләргә. Аны өчен менә итне тартыштан чыгаралар. И менә суганны шул фарш итне салалар. 1 кило иткә 1 кило суган салырга кирәк. Сине сары май салабыз. Сары майын салып, тәмлерәк була, шуны пешерәбез. Камырыбыз таяр булды, вак кисәкләргә бүләбез дә, шуннан җәябез. Җәйгәннән соң моторлап без аны бөрәбез.
чыгарган итне казанга салабыз пişirirге. Әзерәк пешкәннән соң суган салабыз. Итен аягын әзерлибез, тышын аягын әзерлибез. Хәзер менә кызым ясаган тышларны майда кыздырып алабыз. Кызган майга салабыз. Формаларын югартмас өчен әкренләп кенә кыздырабыз хәзер. Бер ягы кызаргачна икенче ягын әйләндерәбез. Алабыз. Моторлап тизәбез. Менә ите дә әзер. Менә кызым хәзер итләрен салып чыга инде. Исенә. Менә безнең ит тәләмәшебез әзер. Без Казакстанда, аның Актүбә дигән шәһәре белән танышып йөрибез. Бер нәрсәне дә күздән ычкындырмаска тырышабыз. Хәзер без Батырлар аланында, гомумән Актүбә өлкәсеннән 122 меңнән артык кеше Бөек Ватан сугышында катнаша. Шуларның 35-е Советлар Союзы герое исеменә лаек була. Билгеле, алар арасында безнең милләттәшләребез дә байтак. Актүбә өлкәсеннән 2654 татар сугышка алынган. Шуларның 162-се хәбәрсез югалса, 208 солдат азатлык өчен башын салган. Геройлар арасында Рауф Кутуевны атарга кирәк. Актүбәдә бер урам аның исемен йөртә. Шәмсетдин Рафиков 3 дан ордены кавалеры. Аларның исемнәре бер кайчанда хәтердән югалмас. Урам тулы чәчәкләр, чәчәкләреннән дә матур халкы, халкының яшәеше. Актүбә шәһәренең күп кенә ял итү парклары алдында менә шушындый зур казаннар урнаштырылган. Аларны шушында яшәүче халык кайчандыр итле ризыклар әзерләр өчен кулланган. Сабантуй кебек зур бәйрәмнәрдә аларны хәзер дә кулланалар икән. Әйе, кабат Сабантуй урынына кайтыйк әле. Бу көнне Актүбә каласы чын бәйрәм хисе моңы белән тулы иде. Монда яшәүче бар халык бергә бердәм булып матур итеп бәйрәм итә. Билгеле кунаклар да күп. Алар Казакстанның төрле өлкәләреннән җыелганнар. Монда бит ел сайын өлкә Сабантуе уза икән, ә урыны үзгәреп тора. Менә быел ул Актүбәгә туры килгән. Biz şunda şad bu Sabantuyımızga. Bu Respublikanski, Kazakstanski Sabantuy birinci tapır bu bizden şehirde ötközüle. Bizden şehirge bütkül Kazakstan'dan, Tatarstan'dan, Nurlat'tan, Başkiriye'den kilgenler, konaklar, artistler. Onlara büyük zor rahmetlerimizni aytamiz. Biz uni Uralski şehrinden keldik. Türlü şehirden kelib bilganimizni jırlab, biyib, hünərlərimizni күрсәтеп, birgə quvанып жүребез şu zor bayramda. Мындай Сабантуй вообще безнең Казахстанда иң беренче рәт күрәм. Потому что бу грандиозный Сабантуй булды. Ал бүгінгі үлкен Сабантуй мерекесімен барлық Қазақстан халқын, барлық татар елінің халқын шын жүректен құттықтауымды жеткіземін. Барлығы аман есен болсын. Екі елдің, татар елінің және қазақ елінің достастығы әрқашан үлкен зор болсын. Тек қана бауырмал елдердің осындай үлкен тойда тек қана қауыша беруіне шын жүректен тілектеспін. Құттықтаймын. Жырлып дуслар, бергәләп жырлып дуслар, иң матур жырларны сайлап кына, иң матур жырларны сайлап кына, яши күйләрдә сайлап кына. Күбәләгеләргә кунса гөлләр тибрәнәм икән, күбәләгеләргә кунса гөлләр тибрәнәм икән, улыда мине сагынганда күбәләгем
ötügerek Vasılı kışını sandığaşın Jırlap jiberem iken Jır bilen tatar tilinde deydi. Her bir jırda bir nişe deydi biz takmakları var. Şunu yodqa yodlasa, tatar tilin bir 100 jırını yırlasa, уже tatar tilini suqalarga biladi. Şunu deydi. Endi aramızda, mana men endi tatar xalqın ansamblin birinchi ret qurgan samban bari bile Qozog'istonga tarqalgan Qozoq ағайындар да біле. Şuşı ol әлі 70-ші yıllarda анау башлаған мен Роза апамызға ойнаған музыкантымыз Ермек Серкебаевқа, Ебегүл апамызға ойнаған. Менә шулай, милләттәшләребез бер туктаусыз рәхәтләнеп җырладылар, биеделәр, бәйрәм иттеләр. Ә без куанып йөрдек. Кайда гына яшәсә дә, югалмый шул безнең халык. Бәлки без бүген әлеге каланың матурлыгын да, халкының затлылыгын да күрсәтеп тә, сөйләп тә бетерә алмаганбыздыр. Бу гаҗәп түгел, мөмкин дә түгел. Чөнки бик бай тарихлы дала җирләре тиз генә барлык серләрен ачып салмый шул. Без дә махсус кабат Актүбәдә булачак сәяхәткә урын калдырыйк. Милләттәшләребез исә безне һәр вакыт үз итеп каршылыйлар. Алар шул якты йөзләре, ихласлыклары белән аерылып үрнәк булып торалар да шул. Узган бер сәяхәтебездән соң күңелебез тулы күркәм хисләр белән кайтабыз һәм ике дә уйламыйча кабат юлга әзерләнәбез. Еракларда безне көткән милләттәшләребез янына барырга, аларның матур яшәешләрен дөньяга танытырга ашыгабыз. Халкым моңа лаек.